Біздің курсташыбыздың бірінші юбилейі. Оның ғана юбилейі түгіл бірінші. Біздің курстағыларның бірге оқыған менің достарымның юбилейі. Илтизар үшін мен айрықша құсыйнам. Неге дегенде, ол курста ең үлкен студент болса, мен курсыбызда ең яшы едім. Шул бик зур яш арабыз, біздің 8 ел яш ара. Көрәсің, шул бізні айрықшаны дуслаштырғанды. Біздің Илтизар бик кең қырлы талант иесі. Аның істеуіне мен аның тағын бір яғын бик хөрмәт итәм. Ол бик нәзакәтле, нечкә шигъри күңелле кеше. Без аның белән очрашып, сөйләшкәндә һәр вакыт шигъри юллар белән сөйләшеп алабыз. Әле тагын өстәвенә ул минем апам Лена Шагырҗанның шигырьләрен бик ярата, хәтта күбесен яттан белә. Һәм тагын шундый бер игътибарлы ир-ат ул. Синең өстеңдәге киемгә ниндер бизәнү әйберләрне аның шунда күзе төшә һәм шунда ул комплиментын да итеп ала. Шулай итеп безне инде эретеп тә куя. Аннан соң тагын аның һәм Ләйсәннең, хатыны Ләйсәннең бер бик яхшы ягын әйтергә кирәк. Аларның кызлары, олы кызлары Ләйләнең мәктәптә язган сочинениесен укып сакландым, гаҗәпләндем. Анда шундый матур тел байлыгы, шундый матур сурәтләү чаралары. Ул әти-әнисе турында, аларның иҗаты, эше турында яза. Шундый зур аңлап, мәхәббәт ярату белән. Һәм менә бу инде әти-әнинең бала тәрбияләү үрнәге, аларга үзебезнең туган телнең матурлыгын җиткерә белүләре һәм талантлары да балаларына да күчкән димәк. Мин Илтизарны котлыйм, алда әле тагын бик күп юбилейларны бергәләп үткәрергә насыйп булсын. Хәзер әзерләнә башлады инде. Безнең Илтизарыбызның 50 яшьлегенә матур сценарийлар язабыз. Илтизар турында нәрсә әйтеп була? Ул 5 секундта әйтеп бирә алмый, чөнки бергә бу театрга килеп, бергә менә хәзер 50 яшькәргә җитәбез. Минем бер генә сүз әйтәсем килә, шул халык, тамашачыбыз аның юбилейна килеп, без чөнки сюрпризлар әзерлибез. Бу гади генә юбилей булмый, чөнки минем курсташымны, Илтизар Мөхәммәтгалиевны 50 яшьтәге бу безнең ачып җибәрә инде безнең менә курсны, ул иң беренче юбиляр. Сырынан мин була, алайса. Так что, җәмәгать килегез.